Ehling şəpləri, qatar yaşları, alğa barabız, birgə biz buldurabız. Ehling şəpləri, qatar yaşları, alğa barabız, birgə biz buldurabız. Nihayet yaz kelip жетті. Урамда шундай жылы, қияш яқтырта. Bütün bulan qor irib oyoq asti tağın pişiranib etti. Әлі таңы қышлар сайрай башлады. Qor irgashni tağın bütün pişirak, bütün şüp көріне бар. Әлі тағын күнлерді ұзынаяды бет. Қазір мен тезден жеңіл киініп, башлықсыз ере алашақмын. Жеңіл киініп тағын джинсы балақлары, кеділар тағын пішіранып етелер енді. Руслан, жетті енді. Сен неге язның күл нашар yoqlarına көресің? Сен әлі пессимист ма? Мен пессимист түгіл, мен шулпан реалист. Руслан, алай ярамай бит инде. Бары тек яхшылыкка ышанырга, һәм дусларыбызга яхшы кәер җиткерә кирәк. Шуңа күрә без хәзер тамашачыларыбызга аны җиткерәчәкбез дә. Ләкин әйдә башта елмаябыз. Булай килешмәс инде. Юк инде, матурак. Менә шулай. Бұлай ярайм? Ярый. Эфирда яшьләр тукталышы. Сезнең белән Шулпан. Һәм Руслан? Без башлыйбыз. Шулай ярайм? Ярый. Әйдә. Киттек. Ниһаять быел яз вакытына иртәрәк килде шулай бит. Менә кичә бер дә әле язга шамаган иде Шулпан. Ярар инде борчылма, матур көннәр әле бит алда. Шулпан, мен сиңа әйтергә онытканмын. Мен бит бүген кунакка Мияуны чакырдым. О, сәлам. Чөнки Мияу, ягъни песиләр яз символы. Юк. Чөнки Мияу ул Шаянтовның төп герое. Юк. Алайса, нигә? Чөнки бүген Мияуның бәйрәм көне. Шулай менә котлыйм сине алайса Мияу, туган көнең белән. Шулпан, бүген аның туган көне түгел. Нидә бәйрәм соң алайса? Бүген Россиядә 1 март песиләр көне. Әйтәм аны Талия бер кочак бүләкләр белән куйдыр киткән иде. Әйе, чөнки Талия татарча уикендка тагын бер кызыклы урын тапты. Әйдә карап китик. Карыйбыз. Сәлем, сезнең белән татарча уикенд сәхифәсе һәм мин Талия ышандырып әйтә алам. Минем белән сез рәхәтләнеп ял итәргә өйрәнерсез. Дуслар, білесізме, уйладым да yol бит ул үзеңә генә рәхәтлек китерү түгел дигән нәтиҗәгә килдем. Шуңа күрә мин сезгә бүген ялыгызны бүтәннәргә файда китереп үткәрергә тәкъдим итәм. Без бүген Русский дом исемле хуҗасыз хайваннарны сыендыру урынында таныш булыгыз бу Юля, һәм ул безгә бүген шундый кичкенә генә экскурсия үткәрә. Әлеге приют 2014 елның февралендә ешкан. Башта ул гади бер гаражда барлыкка килә. Соңрак тору шартлары хайваннарга туры килмәү сәбәпле арендага алынган бүлмәгә күчкәннәр. Хәзер инде аларның үз биналары бар. Биредә 50-гә якын песи яши, һәм бирегә эләккән һәр хайванның үз тарихы бар. Волонтерлар фикеренчә, приютта песиләр озак яшәргә тиеш түгел. Монда аларны яңа хуҗа белән очрашуга махсус әзерлек курсы көтә. Хайван тулы медицина тикшерүе уза, кешегә яләнә. Шуңа карамастан аларның барысы да тиз генә үзенә хуҗа таба алмый икән. Хәтта кайбер песиләр биредә приют оешканнан бирле яши. Вот эта вот кошечка у нас очень давно уже, около 4 лет живет. Пугливая кисочка, да. Жуль тоже, она пугливая. То есть пугливых кошечек, реже забирают, да, конечно. Все все-таки хотят ласковых, общительных. Хотя у каждой кошки свой характер. И вполне возможно, что дома она изменит свой характер и будет и ласковой, и общительной. Таныш булыгыз, бу Вася Колбаскин һәм ул биредә инде 3 ел яши. Ул әле дә әзрәк курка икән, ләкин килгәндә бөтенләй кеше янына килмәгән, хәзер инде кулга әзрәк ияләнгән. Бәлки, менә сез карарсыз да, бу
Мин гомер буе эзләгән мәчет түгелмәсен дип уйларсыз. Шунысы мөһим, Люськин домга барлык урам хайваннарын да җыймыйлар. Песиләрне бары тик волонтерлар гына алып килә ала. Чөнки һәр хайван ул җаваплылык. Волонтер үзе алып килгән кичкенә дустын карарга, тәрбияләргә тиеш. Ягъни аны ветеринарларга йөртә, кирәк чакта операция өчен акчалар җыя. Бу система биредә тәрбияләнүче барлык хайваннарга да уңайлы яшәү мөхите тудыра. Ә инде биредә шундый үзенчәлекле песиләр яши. Аларның умырткалары тулысынча эшләми, шуңа күрә кайберләренең алга аяклары, кайберләренең артка аяклары юк, кайберләренең койрыклары эшләми, ләкин шуңа карамастан алар бөтенесе дә сыйпанырга яраталар, бөтенесе дә бик актив уйныйлар. Ләкин инде шунысы кызганыч, мондый песиләрне нигә алмыйлар дип. Ике волонтерның менә шундый үзенчәлекле песиләре иләрендә тора икән, ә болай менә гади кешеләр килеп, мондый песиләрне алганы юк дияле. Менә шул бәлки хәзер сез дә үзегезгә дус эзләп бирегә килерсез. Бәлки булышырга теләрсез. Яхшылык кылу авыр түгел, моның өчен күп көч тә, акча да, вакыт та кирәкми. Бары тик теләк булсын. Руслан, карале, язның беренче көне бәйрәмнәргә бу кадәрле бай дип уйламаган идем мин. Бүген тагын нинди бәйрәм бар? Уйлап кара, бәлки сиңа төшәр. Руслан, моны белмәү сиңа уят булырга тиеш бит инде. Менә карале монда. Кара. Бер идеям бармы? Менә камера. Руслан, бүген бит инде халыкара балалар телевидениесе көне. Шулпан Гофу гомумән исемнән чыккан. Хөрмәтле тамашачылар, яраткан каналыбыз. Без сине чын күңелдән бәйрәмең белән котлыйбыз. Алга таба зурдан-зур уңышларга гына ирешергә язсын. Шаян ТВда бәйрәмнәр генә түгел, бик кызыклы вакыйгалар да булып тора. Әле күптән түгел видеоблогерлар белән очрашу булып узды. Әйдә сезнең аиләгә бирәбез. Сәлам, дуслар, сезнең белән бүген мин Наилә. Каралы бер кеше дә кермәгән. Нишләп шулай? Хәзер бит һәрбер кеше блогер була ала. Чөнки кулында көн сайын телефон. Ләкин бу бик җиңел әйбер түгел чынлыкта. Ничек блогер булырга микән? Хәзер белербез, бәлки безгә Илназ кызык-мызык бер нәрсә әйтер. Чөнки кызык-мызык Шаян ТВ каналының яшь блогерлары белән очрашуда. Шул форсаттан файдаланып, без аңа барлык кызыксындырган сорауларны бирдек. Илназ, син менә балаларга әзрәк кенә интернет серләрен ачтың, әмма шәхсән безнең өчен, яшьләр өчен, кызлар өчен бик мөһим күп лайклар җыймы? Нинди серләре бар? Менә мин хәзер менә фото куям, имеш, ничек аның лайклар күп җыелырга тиеш. Бүгенге көндә инде хәзер Instagram экранга бу лайкларны бөтерүне күрсәтеп бара. Ни өчен дигәндә менә күп кенә яңа обновлять иткән кеше булса инде, мәсәлән, Instagram кушымтасын инде күп кенә аккаунтларда, күп кенә сәхифәләрдә инде күренми кеше лайк куйганмы, юкмы, күпме лайк куйган. Һәм бу яктан инде тиздән ул бөтен аккаунтларга да, бөтен сәхифәләргә дә керәчәк. Һәм инде минем уйлавымча, гомумән ул лайклар артыннан, комментарийлар артыннан куу кимәячәк. Мин менә хәзер блогер буласым килә дип уйлыйм. Димәк, миңа китмәскә инде блогер юлыннан. Нинди юнәлештә эшләргә кирәк хәзер? Популяр булыр өчен. Но син менә интернет хәзер бетә дисең. Интернет бетә димим, мин лайклар бетә. Юк, лайклар бетә Инстаграмда, димәк YouTube'да эшләргә кирәктер инде алайса. YouTube'да булай инде, YouTube шулай ук күтәрә кирәк, татар YouTube'ын. Шуңа күрә YouTube'да эшләгез. Нинди киңәшләр бирәсең безнең тамашачыларыбызга? Тамашачыларга нинди киңәш биргәндә? Лайклар куйгыз, комментарийлар языгыз. Безгә блогерлар өчен ул бик мөһим, сезнең активлыгыгызны күрергә. Бу хәзер реклама булды. Бу әлбәттә шаярту гына булды. Балалар бу очрашудан нәрсә алдылар икән? Ниндидер кызыклы киңәшләр бирдеме ул сездә? Нәрсә истә калды? Мен ашады кеңешләре, ул беренчедән ул TikTok'та бик күп тамашачылары да инде караучылары. Әле үзе әйтте, TikTok белән Instagramны сораган идек, нәрсә әйбәтрәк дип. Ул әйтте TikTok. Нәрсәгә TikTok? Чөнки аның күбрәк тамашачылар, лайклар һәм күбрәк просмотры җыялар. Ул безгә төрле лайфхаклар сөйләде. Һәм миңа иң ошаган лайфхак ул
Синең видеоң караңгы чыкса, значит син караңгы җирдә төшерәсең. Тәрәзәдән төшерергә кирәк дип әйтәм да. Шутта бар. Һәм шундый хәтлек яхшыда түгел. Фотога төшерәбез аннары Instagramга китерәбезме, анда TikTokка ма әйдәгез? Кимендә әйдәгез. Фотога төшерәбезме, әйдә килмәс шаян. Мен мәҗбүр беребез, мен шаян TikTokна. Әнә кара, хәзер менә анда как раз тәрәзә безнең, әйме? Әнә операторыбыз да керә әнә. Бик шәп, мин уйламас идем дә, мин бу блогерга күптән язылган идем. Мин уйламас идем дә, мин аның белән турыдан-туры очрашу булганын. Дуслар белән бергә күңелле булды. Нәтиҗәдә минем өчен блогерлык серләре ачылып бетмәде. Ләкин балалар өчен популяр блогер белән әңгәмә бик илһамландырды. Бәлки тиздән яңа текә татар блогерлар барлыкка чыгар. Шулпан, блогер дигәч, синең күз алдыңа нәрсә килә? Instagram'dır инде. Әмма минем өчен YouTube. Дуслар, YouTube дигәннән, яши тукталышның һәрбер чыгарылышын сез Шаян ТВ YouTube каналында карый аласыз. Шулай ук бүгенге чыгарылышында иртәгә карап була. Шул исәптән алдагы сюжетны да. Шулпан. Хәтерлисезме? Мин күп кенә театраль чараларда булып, үземне актриса ролендә сынап караган идем. Бу һөнәр миңа шул кадәр ошады, шуңа күрә мин аның белән якыннанрак танышырга булдым. Илһамлаевка кунакка яшь актриса Ләйсән Гатауллина чакырдым. Ләйсән Гатауллина яршаулы кызы, кечкенәдән актриса булырга хыяллана. Шуңа инглиз теле укытучысы һөнәрен актриса һөнәрен алыштыра. Хәзер ул Казан дәүләт мәдәният институты студенткасы. Әле яшь булуңа да карамастан, син театраль Идел буе бәйгесендә ел актрисасы исеменә лаек булдың. Нинди хисләр кичердең син һәм остазың нәрсә дип әйтте сиңа? Бу бәйгедә җиңгәнемне игълан иткәндә мин репетициядә идем. Шуңа күрә мин аның турында белми идем. Чыккач репетициядән телефонымда анда смслар, кемдер шалтыраткан митем, нәрсә булды, шалтыратам. Ләйсән, син җиңдең, син дип нәрсә булды. Ты лучшая актриса диләр. Мин башта шок каттым. Инде нигә мин, нигә соң парковка җиңмәде, нигә миңа гына бирделәр дип уйладым. Һәм шуннан ук гримеркада утыра идем телефонда, кирделәр минем группадашларым. Чәчәк алганнар миңа, шоколад, акыралар бергә китәр, мин теге нәрсә әйтергә дә белмәдем инде. Исәнмесез, минем исемем Фатима Мөхәммәтовна, мин тротуар буйлап столбиклар куюга имзалар җыям. Әгәр дә сезне бу проблема борчый икән, зинһар өчен кулыгызны куегыз. Репетиция вакытында нинди кызыклы хәлләр булганы бар? Һәрбер репетиция ул хәтирә. Чөнки һәрбер репетициядә ниндидер яңа әйберләр, яңа кызык күренешләр күрәсең. Мәсәлән, парковканы эшләгәндә безнең Олег абый, остазыбыз, ул покрышкаларны кулланырга карар кылды. Һәм бер көнне җәмәгать иртәгәгә 10 покрышка кирәк инде. Без ярар Олег абый. Һәм без киләсе көнне шүплекләрдән анда егетләр шуны монтажкаларга барып таптылар 10 покрышка. Алар әллә нәрсәгә буялганнар, алар пуппычрак, иске, без шуларны алып килеп, шланглардан юып, сүртеп, нитеп, быкырдап биттек. Әйбәтләп юдык. Һәм шуны аннан соң репетицияларда куллана башладык инде. Имзалар җыярга булдым. Парковка белән дә ничектер хәл итәргә кирәк. Сәхнәдә тавыш әйбәт ишетелсен өчен һәм гомумән тагын да камилрәк булыр өчен нинди күнегүләр эшлисез? Менә беренче курста без сүз дигән әйбер белән эш итмәйдек. Без иң беренче авазлар белән эш итәргә өйрәндек. Менә татар телендәге 9 аваз, сузыклар и, э, а, о, у, у. Biz шул 9 аваз белән үзебезнең ниндидер хис-тойгыларыбызны, эмоциябызны бирергә тиешбез. Һәм безнең партнер аны аңлап, безгә җавап бирергә тиеш. Шәп карыйбызмы? Әйдә,
Тик шундый шарт белән сез безнең нәрсә күрсәткәнне белергә тиеш буласыз. Әйтәсезме? И Э Э А Э Э У Ü. И Ö Ö A O U Ü. I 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 Ö Ö A O U Ü. Шул. Дөресен әйткәндә бик кыен нәрсә бу. Сез белдегезме нәрсә турында сез барганны? Ә хәзер Ләйсәннән һәм аның группадашларыннан бик уникаль бер лайфхак. Сәхнәгә чыгыр алдыннан без группадашларыбыз белән кочакланышабыз һәм бөтен бездә бергә кулга кул куеп энергия туплыйбыз. Туплап бетергәч, без ул энергия белән коенабыз һәм ул безгә көч дәрт китерә. Ләкин аны идәнгә шәшергә ярамый. 1, 2, 3. Һәм сез дә алыгыз безнең энергияны. Пока-пока. Салкын икән. Язның беренче көне җылы, җиңел киенергә була дигән буласың. Соң иртә белән кояш иде бит. Иртә белән бит ул. Күңелне җылыта торган бер яңалык булса ни хәт. Карайлы, Руслан. Үзе. Исәнмесез? Исәнмесез, Рөстәм Нургалиевич? Руслан, аны бит бүгін туган көне. Рөстәм Нургалиевич, туган көнегез белән бәхетле булыгыз. Рәхмәт сезгә. Ә безнең сезгә бер сюрпризыбыз да бар бит әле. Бәлки карарсыз. Руслан, татарларда шундый бер мәкаль бар. Әйткән сүз аткан ук. Бик дөрес мәкаль, Чулпан. Һәм тагын былай дип әйтәләр. Егет әйтте. Егет эшләде. Һәм үткән чыгарылышта син нәрсә вәгъдә иткән идең әле? Ә инде тулырак әлеге бәйрәм турында сез Яшар Талашының киләсе чыгарылышында күрә аласыз. Әлеге көн килеп җитте. Ә хәзер инде туган тел көненә багышланган видеоязмага күз салыйк. Казанда татар теле һәм әдәбияты буенча төбәкара олимпиада узды. Анда 8нче сыйныфтан алып 11нче сыйныфка кадәр укучылар катнашты. Олимпиада 2 турдан торды. Язма тур һәм нәфис сүз. Нәфис сүздә укучылар Татарстан турында шигырьләр, проза, ятан сөйләргә тиеш иде. Ә кайсы тур алар өчен авыррак иде икән? Иң авыры көтү. Язу, инша язу, тест бик авыр түгел иде. Көтү иң бурчыды. Язу конкурсында авыр биремнәр дәресендә бар иде, ләкин миңа калса иҗади конкурста бераз авыррак булды, чөнки үз-үзеңне тоту бик авыр әле безнең яшьләрдә. Миңа аларның икәү дә кыен булмады. Мин үзем әзерләнеп, әзерләнгәч инде миңа үземә җиңел булды. Мин башында язып, иҗадыны сөйләп, куанып чыктым. Татар булмый, кем без, диде Казан. Тернәкләнеп китте миллият. Галочкалар, яне Гөлнур булды. Геннадийлар булды миллият. Күпме сабый, Казаннарга карап, татар шигъриятен ятлады. Олимпиаданың төп максаты татар телен яхшы белүчеләрне ачыклау. Шулай ук яшьләр арасында да телне популярлаштыру. Татар телен онытмасак, милләтебез дә була, милләт яши дип. Төрле төбәкләрдән, безнең зур илебезнең төбәкләреннән төрле безнең иптәшләр табарга, бер-беребез белән аралашырга татар телене зур үсеш күрсәтә бу шушы олимпиадалар. Татар телен әдәбиятны популярлаштыру максатыннан оештырылучы әдәби марафон яңадан үзешен башлап җибәрде. Казан шәһәрендә узган бүләкләү тантанасында 1000нән артык китап укырга яратучылар бергә җыелды. Беләсезме?
Мин дә марафончы булырга булдым әле. Ә моның өчен бик күп итеп кенә укырга кирәк. Монда булган һәркем әдәбиятка һәм китапка аеруча бер мәхәббәт белән яши. Әлеге марафонда катнашу өчен 21 көн дәвамында төрле китаплар укып, алардан охшаган изекләрне алып, алар белән башкалар белән бүлешеп барырга кирәк. Кемнәрдер инде марафонда 10нчы тапкыр катнашса, берәүләр өчен бу бөтенләй яңа тәҗрибә. Әдәби марафонда беренче тапкыр катнашуым. Шундый бик күңелле, бик матур шара икән. Ягъни китаплар күп укырга яратам. Китапларны кешеләргә иң кызыклы урыннарын, иң матур урыннарын сөйләргә шундый бик матур сәбәп булып чыкты һәм мин укыганнарны да кешеләр кызыксынып карыйлар икән, әзетләрен укып, үзләре дә кызыксыналар. Шуның белән бик әһәмиятле. Фатир нимәйтәм кирәксә, шамалар Литфон табый. Елмая Алла. Но сенде билләһи һаман сабай. Иң яшь марафончыга 6 яшь булса, иң олысына 72. Шундый бер яшь актив китап укучыны Шаян ТВ каналында котлады. Әдәби марафонда мин 3нче мәртәбә катнашам. Иң беренче булып мияны интернет челтәрләрендә күргән идем һәм әлбәттә баштан үзем генә булгачтан мин дусларыма да киңәш иттем һәм алар мине сорап ничек катнашырга, мин аларга ярдәм итеп, алар шулай катнаштылар. Әдәби марафон дәвам итә. Шуңа күрә сезнең дә анда катнашу мөмкинлегегез бар. Китап укый һәм әдәбиятны яратыйк. Яз җитә, тәрәзәне ачтылар. Тып битә, эре тамчылар. Яз җитә, тәрәзәне. Шунда яз җиткән бугай. Дуслар, безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүген сезнең белән без Яз җитә, тәрәзәне. Руслан, Миял һәм Чулпан идек. Язның беренче көне белән сезне. Пока-пока. Яз җитә. Yıldızlar tuzanı sızgırgan aşı jil İşitse